аю. Ак аю Кыры жер üstündәге иң зур йорткыч. Аның гәүдә озынлыгы 3 метр, авырлыгы 1000 килограмм. Бу хайван Төньяк полюста, кырыс табигатьле Арктикада яши. Ул Крен аюның якын туганы. Шулай да ак аю урман хуҗасыннан зуррак гәүдәсе һәм озынча башы белән аерыла. Ак аюның тиресе кара төстә, тәне куе мех белән капланган. Син беләсеңме, мехтагы йон бөртекләре чынлыкта ак төстә түгел, ә төссез һәм үтә күренмәле. Алар эчендә һава катламы бар. Ул ак аюга коточкыч салкыннарда да туңмаска ярдәм итә. Салкын кыш көннәрендә бу йорткычның мехы ап-пак була, ә җәй көне бераз саргыл төскә керә. Ак аюның табан аслары да йон белән капланган. Шуңа күрә ул боз өстеннән бик әйбәт йөри. Бу йорткычның күзе дә яхшы күрә, колагы да шәп ишетә. Ул бик яхшы ис сизә. Әлеге хайванның тәнендә 10 сантиметрлык май катламы бар. Шуңа күрә ак аюга салкын бураннар да, бозлы сулар да куркыныч түгел. Бармаклары арасындагы элпә аңа бик әйбәт йөзәргә булыша. Озын тырнаклары эре җәнлекләр ауларга ярдәм итә. Ак аю гадәттә түлән, морж белән туклана. Су хайваннары янына йөзеп барганда, кара борынын ак тәпиләре белән каплый. Шулай итеп, ак бызлар арасында күренми. Ә тагын ул бик оста итеп балык тота. Тапса, тәмле җиләктә ашый. Табигатьтә ак аюның дошманнары күп түгел. Алар акула һәм касатка. Тик шунысы да бар, бу йорткычлар ауру аюларга гына һөҗүм итә. Сәламәт хайван исә бер кайчанда үзен тоттырмый. Син беләсеңме, ата ак аюлар Крен аюлардан аермалы буларак кыш көне йокларга ятмый. Ингә бары тик ана аюлар гына керә. Кыш көне алар бала таба. Гадәттә 500 грамм авырлыктагы 1-2 аю баласы туа. Туганда алар бик кечкенә була. Гәүдә озынлыклары 25 сантиметрдан артмый. Нәни аюларның күзләре дә күрми. Әни аю нәниләренә туклыклы сөтен эчерә, ә яз башында балалары белән бергә иненнән чыга. Дөньяда ак аюлар күп түгел, бары 30 мең генә. 1957 елдан аларны аулау тыела.